Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Хаталарны үткәндә калдырыйк. Бүгенге көн белән яшик дигән теләктә без тапшыруыбызны башларга әзер, ә киләчәккә елмаеп карыйк. Саулармысыз, хөрмәтләребез? Көзнең чираттагы сишәмбе иртәсе хәерле булсын. Алсу таңнарны шатланып каршы алыйк. Яңа көнгә ышаныч белән аяк басыйк, дусларыбыз. Барыгызга да имин, уңышлы матур көн телибез. Җиһанда 2022 елның 18 октября. Алдагы 2 сәгать дәвамында сезнең белән манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм без Алмаз Гәрәев һәм Ләйсән Хөснуллины булачакбыз, әйе. Биредә үз традицияләре дә бар икән. Килгән һәрбер кеше монда печән җавап карарга тиеш икән. Теләче районында урнашкан Туган авылы музеена Динес Саттарова белән экскурсия ясарбыз. Аның тамырлары, җимешләре һәм хәтта чәчәкләре дә дәвалау үзлегенә ия. Сүз гөлҗимеш турында бүген аның файдалы үзәкләрен искә төшерәбез. Файдалы киңәш сәхифәсендә сүз гөлҗимеш турында булыр. Гөлинә Харасова сезне чәйгә чакыра. Кызык дөнья сәхифәсендә конфет һәм көнчыгыш тәм-томнары көнен билгеләп үтәрбез. Авыл темасын дәвам итик. Музейларның сихри көче бар, алар тарихны саклыйлар һәм киләчәк буыннарга җиткерергә ярдәм итәләр. Татарстан Республикасында барлыгы ничә музей эшләвен тагын генә әйтеп булмый. Халкыбызга фидакарларча хезмәт итүче милләт җанлы кешеләр көче белән яңа мәдәни ушаклар тергезелә. Отаныбызның, туган ягыбызның тарихын белмичә һәм өйрәнмичә алга карап яшәү мөмкин түгеллекне тормыш һәр вакыт безнең исебезгә төшереп тора. Республикабызның Теләче районында ачык һавада музей оештырганнар. Музей территориясендә авыл тормышы, көнкүреше, халкыбызның тарихы тупланган. Әлеге музей белән хәбәрчебез дә танышып кайтты. Ул музейның Ленины, ул музейның мишендә пешкән кыймаклар, андагы экспонатлар бөтенесе дә искиткеч. Синең дә барганың бар ахырсы. Әлбәттә. Үткәннең белмәгәннең киләчәге юк. Туган авылым дип аталган ачык һавадагы музей нәкъ шундый сүзләр белән каршы ала. Монда тарихи әйберләр белән бер рәттән әкияти геройлар да урын тапкан. Тимер эреткеч янында тукталыйк. Алар ике төрле. Эшләп тә карыйк. Любой жерге бардан бу элекке бешчеләрдә булган. Аннары чегәннәр җыри башладылар, колхозларда тырма ремонтлап. Монда бөтен хуҗалык әйберләре менә самавырны ремонтлап куйган, шушында паиткә менә бөтен нәрсә бар әнә нитәгә. Кумган паит итәргә дә бөтен кургашыны бар. Нигә әле бер-ике кеше килгәләр дә паиттәргә. Бер якта тегермән әйләнеп тора. Рифкать абый аны тиздән ын чыгара торган итеп эшләячәкмен ди. Тегермәнченең ие дә биредә урналачак. Любиянга барганда бер авылда күреп кайттым. Борынгы таш тегермәннең сүтеп алып кайтып куяннар. Шуны сөйләштем, шуны ташларына кайтып. Хәтта бер ничек итеп элек шулай нидә кыяфәттә булган чын барлыгы дип күрсәтергә. Нигә? Монсы белән бер җил белән әзгәрә җил чыкты бу әйдәр утыра ул. Монсы да инде менә балалар сорыйлар килгәчтен. Абый бу билас тегермәш. Абый бу ничек кая бер электромотор диләр алар ки. Менә моны шуңа күрә әйтергә кирәк. Менә ничек электристы булмаган дәврдә ничек эшләгән безнең бабайлар. Монда японнар, поляклар, Төркиядән, Türkmenistan'dan manda koya gana kiyeler selerden varıyorlar. Kıtaylar yürüp şuşuruyana kirip başlarına sıpırıyorlar, sıpıralar indiydi. Onlar aynı bana üzerinin Allah'lar uğruna koruyorlar diye beytem. Komünist diye beytem. Onlar komünistler. Biz de Üskende toza Lenin Babi'ye uşağı 8 dediler. Vavaca tertipli bulgan, bik akıllı malay. Bir tapkır tertip buzgan. Biz aptırabıtara nişik tertip buzar ağışıldı. Almanı yumuş aşağıgan, bizden Almanı görgen çoğuyu. Табигате матур, һавасы чиста, рәхәтләнеп эшлә дә эшлә. Өлкән буын килеп хатирәләргә бирелсә, балалар өчен яңа ачышлар күп монда.
Туган авылым дип аталган гаҗәеп әлеге музейда тулысынча мөхиткә кереп китәсең. Биредә үз традицияләре дә бар икән. Килгән һәрбер кеше монда печән җавап карарга тиеш икән. Без дә әлеге традицияне итеп барарбыз хәзер. Һәрбер менә ирләргә инде үзенең кешенә карап чалгыны сайлаган. Менә җиделе, бу җиделе чалгы инде. Тазарак кешеләр егетләр инде 8-не алганнар. 9-лыга хәтта барыя. Хатын-кызларныкы, малайларныкы, яшьләрнеке 5-ле, 6, 7-ле. Менә бу миңа җиделе чалгы нормаль гына инде. Аккыш күле гаҗәеп урыннарның берсе. Монда чыннан да аккышларны күрергә мөмкин. Менә минем кыргызлары. Буларны охотниклар яскыда охотага киләләр дә яраланып калалар булар камыш араларында. Булар һәр 8-9 ел булары яши. Моны бер икесе рәтләреп китте, решетеп җибәрде булар. Алар яскыда кайталар. Нәрсәне ачып йөриләр. Булар кычкыралар, булар карыйлар булай итеп күзләренә яшьләр тамып чыккан шикелле инде. Булар чалмый, булар бер кайсыр бер караты юк. Охотниклар яралаганнар. Теләгән кеше балык та тота ала. Биредә су анасы да бар. Алтын балык та шушы күлдә йөзә. Рифкат абый алар белән сөйләшеп, серләшеп кенә тора. Кел инде, кел. Ә иң кызыгы алар да аны аңлый кебек. Шушы гүзәллеккә онытылып, озаклап карап торасы килә. Манзара тапшыру өчен Теләче районыннан Динә Саттарова, Әмир Залишев. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, кунакханәгә рәхим итегез. Безнең тапшыруыбызның кунагы җырчы Максут Юлдашев. Хәерле көн, Максут. Хәерле көннәр. Аллаһка шөкер. Шулай гына булсын, хош килдең. Син әлки җегет икәнен беләбез, күп кенә конкурслар, җыр фестивальләре ят икән беләбез. Венера Ганиева укучысы икән беләбез. Тагын нәрсә белмибез әлбез синең турыда дип әйтте ди. Ой, белми торган әйберләр күптер инде ул. Менә Яшерин Батырын түгел, соңгы вакыйгалар ул инде пандемиядан башлап, инде 1-2 ел дигәндә генә җүнләп концертларында оештырылганы юк иде шул пандемия аркасында. Аныңча синең тормышыңда күңелсез вакыйгада булды ул юл һәлакәте белән бәйле. Ничек бүген көндә хәлләрең синең? Гомумән ныклап аякка басып үзеңне яхшы хис итәсеңме инде? Әйе, хис итәм әйбәт үземне, әмма дә ләкин аның инде последствиялары бар инде. Әлбәттә, буланды хәлдән соң. Барыбер мотоциклны шулай ук яратам, тизлекне. Тик Утырга куркытмый инде. Юк. Бүре баласын ничек кенә бүреккә салып тәрбияләсәң дә барыбер урманга карый, шуның кебек. Менә үз башына төшкәч кенә аңлыйсың дигән әйтем бар бит инде бездә, әйме? Менә шул үзең күргәнгә күрә башкаларга нәрсә нинди киңәш бирердең әлеге очракка нигезләнеп? Чөнки күпләр тизлекне ярата, күпләр экстремаль юл йөрү хәрәкәтен сайлый. Мотор йөри белмәсәң утырмаска. Яшь вакытта утырырга түгелдер инде аны. Ул әзрәк инде менә 30-дан соң, 35-тән соң әзрәк акыл туплангач, шунда утырсаң була әкртен генә рәхәтләнеп йөрер өчен. Менә бит әйбәт киңәш. Авыр чакларда нәрсә ярдәм итә сезгә? Авыр чакларда мин бик бай туганнарыма, әтәнем, туганнарым, абыйларым, апаларым, минем туганнар бик күп. Шуңа күрә алар миңа терәк тә, ярдәм дә шул вакытта. Менә туганнар, туганлык, томашалар турында җырлау әлбәттә 26 октябрь Болгар радиосы оештырган концертта Сәйдәш Мәдәдән үзәгендә бик күп яңгырayacak. Син нинди җыр белән концертта томашачыларны сөендерәчәксең? Әкрәм әфәнде Даутовның бик матур җыры бар. Бик күптән инде мин аны үз репертуарыма алырга дип йөри идем һәм мин теләгемә ирештем. Ул җырның 2 исеме бар. Берсе Гел елмай дип атала, икенчесе Өметемне үзмә генә. Мин инде аны күбесенчә Гел елмай дип атыйм. Елмаю ул бит инде барыбер ничектер кешене рәхәтлеккә
Бәхет итә торган хистәгә инде ул елмай. Шуңа күрә гел елмай дип мен күбесенчә йөртәм. Әлеге җыр хит булып өлгердеме әле, тамашачылар яраттымы аны? Синең башкаруда. Минем башкаруда гел аны бик йылы каршы алалар һәм элекке елларда да башка җырчылар җырлаганда да аны бик каты яраттылар һәм ул хит булырлык, ул булай да инде. Булай да хит бит инде. Аны күбесе белә. Синең башкаруда да, моны бит Максут та җырлый әле, дип истә калырлык булсын. Ә менә шул туганлык хисләренә, менә безнең туганнар бик күп. Без бердәм дидең. Менә моңа ирешү ничек? Барлыкка килә бу. Моны гаиләдән буыннан буынга күчеп барганмы сездә, яки сез моны махсус ничектер саклап киләсезме? Чөнки бүген көндә бит әле без күп кенә туган белән туганда аралашмый, берсен хәлендә белешми дигән аяныш хәбәрләргә юлыгабыз. Минемчә ул әтиәнидән торадыр ул. Өйдәге атмосферадан дип әйтик, тәрбиядән, әтиәни анарга Кыйт сала, нигез салаймы? Нигез салучы әтиәни инде. Шулай иттереп үстерсәләр, бердәмлектә булсак, без барысында җиңербез дип ышанам. Гаилә традициялары бармы сезнең? Бергә җыелышасызмы? Туган көннәрне бергә үткәрәбез. Аннан соң безнең гимнда бар иде, Салават Закиевичнең «Уфтанма» дигән җырын без рәхәтләнеп бергә күмәкләшеп җырлыйбыз. Һәр утырышта булмаса да бик еш. Димәк, нинди генә вакыйга булмасын, сезнең гаилә һәм син үзең елмайырга һәр вакыт тырышасыз. Бер кашанда уфтанмыйсыз һәм бу сезнең тормыш девизы. Бик әйбәт девиз һәм шул әлеге девиз белән син 26 октябрьдә Сәйдәш мәдәният үзәгендә узачак концертка тамашачыларны үзең чакыра аласың. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, 26 числода, 26 октябрьдә җыр моң концертына рәхмәт итегез. Көтеп калабыз. Максут, кунакка килгәнчә рәхмәт яусын. Сәхнә юлыңда, тормыштагы юлларыңда имин үтсен. Уңышлар, концертта очрашырбыз. Халык әйткән сүзгә тукталыр вакыт җитте. Игътибар белән тыңлагыз. Әгәр дә ала каргалар һәм шәүкәләр күптән менә шулай пырдымсыз буталышып йөриләр икән, болытлар җил агымына каршы агалар икән, димәк, кар явачак. Кар явыр инде ул, ләкин кайчан икәнлеген безнең синоптиклар яхшы белә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Октябрь айы Татарстан халкына ел көннәрендә уңайлы һава торышын бүләк итеп, көз һәм салкыннарга әзерләнергә вакыт икәнен искә төшерергә булды. Киләсе минутларда һава торышы белән якынрак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш Бөгелмә, Баулы Азнакайда салкын урыны белән яңгыр уртача 7 градус. Төньяк чыгыш Түбән Кама, Яшеллы, Алабугада алмашынучан болытлы һава 8 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида яңгырлы уртача 7 градус. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелә 9 градуска кадәр. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә болытлы һава 10 градуска кадәр. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук болытлы урыны белән яңгыр булырга мөмкин, уртача 8 градус. Шәршәмбе көнне явым-төшемнәр көтелми, температура төшүен дәвам итәчәк дип фаразлана. Башкалабыз Казанда болытлы һава урыны белән яңгыр, уртача 10 градус. Җил төньяк көнбатыштан атмосфера басымы төрекөмеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Ничек баллашап тазарбаска икән? Һәр бәйрәм өстәленең төп бизәге гадәттә баллы ризык, ягъни десерт була. Аны һәр вакыт көтеп алабыз, аннары аның тәмле сыйфатлары һәм бизәлеше турында фикер алышырга яратабыз. Ни өчен дисезме? Чөнки татлы десерт шын шатлык һәм яхшы кәеф чыганагы. Бик каты итеп тамак ачкан чакта энергияны тулыландыруның иң яхшы чарасы баллы ризык ашау. Ләкин тәмле дип аның белән артык шаярга ярамый. Яхшы кәеф чыганага булсалар да, алар организм өчен шактый гына зарарлы булырга мөмкиннәр.
Her нәрсәнең шамасын білірге керек шул. Тәмле теманы Гүлина Харрасова дәвам итә. Біз авыз суларын ағызып тыңлап отырырбыз. Гүлина, рәхимет. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүгенге көн матур бәйрәмнәргә бай. Әйтик, бөтен дөнья хатын-кыз бәхете, конфет һәм көн чыгыш тәм-томнар көннәре билгеләп үтелә икән. Шул уңайдан сезне чәйгә чакырырга, чит телләрнең тәм-томнары белән сыйларга булды. Беренчесе Кытай конфеты булыр. Аның атамасы Long Hu Su дип яңгырый. Тәрҗемә иткәндә аждаһа сакалы дигәнне аңлата. Бу тәм-том тәме формасы составы белән безнең талкыш кәләвәне төрекләрнең пишманиен хәтерләтә. Кайвакыт аждаһа сакалы ішіне ваклап тұралған чикләвекте істеләлі. Bir 20 ел элек барыбызда Бразилия сериалларын яратып карый идек. Берсе аша без гаҗәеп матур гарәп иле Марокконың тормышы белән таныштык. Клон сериалының төп геройлары бәйрәм вакытында кунакларына бөтнек салынган хуш исле чәй һәм кабалгазал, ягъни гәзәл мөгызын тәкъдим итә иде. Чыннан да гәзәл мөгезе дип аталучы бу десерт Марокконың визит карточкасы. Аны бәйрәм табынында сарык ите һәм кускус белән янәшәдә күрерсең. Десерт кетердәп торучы печеньены хәтерләтә. Аның камыры өчен йомырка, он, май, шикәр кымы, әфлисун согы һәм дарчин кулланыла. Әмнә эшлегенә тиелгән бәдәм агачы чикләүгә шикәр һәм бераз су салына. Хәзер Хиндстанның тәмле ризыгы джалебин авыз итеп карыйк. Аны атамасы ук шундый татлы, кайберәүләр үзләренең сөйгән ярларына да яратып джалеби дип дәшә. Сез бу ризыкны кабып карасагыз, бу бит безнең кыш теленә охшаган диярсез. Тик джалеби өчен камыр сыйграк ясала. Аңа төсле тәмбәткечләр өстәлә. Хиндстан кыш телен Азиядә популяр булган хит уңмаенда кыздыралар. Джалебига форманы май өстендә кертәләр.
Десерт файдалы да булсын десәгез, Шри-Ланка конфетләре талы гулин авыз итеп була. Формасы буенча ул диаметры 3 см-дан зур булмаган тупны хәтерләтә. Составына килгәндә, аны әзерләү өчен бал я карамель әзерлиләр, яңа кыздырылган көнҗитрлыклары һәм кокос йомычкалары өстиләр. Хәзер сыйыкчаны кичкенә тупчыклар формасына кертеп, суытырга гына кала. Десертыбыз әзер. Карамель җепселле аждаһасы калы, шикләүкле гәзәл мөгезе, кытырдап торучы джалеби, авызда өрүче талы гуле. Дөньяда нинди генә тәмтемнәр юк. Алар белән танышуыбызны алдагы чыгарылышларда дәвам иттербез. Бүгенге мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Галина, бик зур рәхмәт. Эшең дәвамлы булсын. Бу тәмле ризыкларны ашый хәзер көч кирде инде сиңа. Салкын яңгырлы көз безне тынычландырырга теләгәндәй мул уңыш бүләк итә. Көз көне җыела торган җимешләрнең берсе гөлҗимеш, ул иммунитетны ныгыта. Салкын тигәндә бик яхшы булыша икән. Гөлҗимеш С витаминына бик бай, хәтта әфелсинга караганда да анарда С витамины бик күп. Анардан төрле төнәтмәләр ясап эчәргә була, һәм дә инде булай да гөлҗимешне чәйнәп йөрсәң бик файдалы. Башка файдалы үзлекләре киләсе видеоязмада. Аны хезмәттәшебез Лилия җиткерер. Табигать аны файдалы матдәләр белән юмарт бүләкләгән. Шуңа күрә элек-электән аны бик күп авырлардан дәвалау өчен кулланганнар. Аның тамырлары, җимешләре һәм хәтта чәчәкләре дә дәвалау үзлегенә ия. Сүз гөлҗимеш турында бүген аның файдалы үзлекләрен искә төшерәбез. Белгечләр фикеренчә, гөлҗимештә С витамины кара карлыган, әфлисун һәм лимонга караганда да күбрәк. Шулай ук ул А, В2, К витаминнарына һәм минераль тозларга да бай. Моннан тыш гөлҗимеш аз канлылыктан, атеросклероз, югары кан басымыннан, ашказаны һәм хатын-кыз авыруларыннан файдалы. Әмма һәр үсемлекнең файдасы белән зыяны да булырга мөмкин. Гөлҗимеш тә искәрмә түгел. Зыяны бар, поэтому кемнең тромбофлебит, тромбозлары бар, аны вообще эчәргә ярамый. Кемнең давлениесе бик каты түбән, или кемнең давлениесе уйный. Поэтому үзеңне айрым не рекомендуется эчәргә. Гөлҗимешнең яфракларын да кулланырга мөмкин. Аннан ясалган чәйләр ашказан авыртуларын баса, салкын тигәндә, температура булганда, буыннар сызлаганда кулланыла. Шулай да гөлҗимешнең иң зыянсыз өлеше тамыры. Гөлҗимешнең тамыры канны куйылатмый, гөлҗимеш шикелле. Поэтому тромбофлебитларда эчәргә ярый. Бик яхшы бирәбез, кемнең буыннары авырта. Кемнең ташлары бар, бирләрдә, бавырларда. Ул әкрененә җибетергә может ташларны, курган может мочевой кислоту, шуларны да курган может быть. Гөлҗимешне яфраклары яшел булганда ук җыя башларга мөмкин. Бу вакытта аның витаминнары күбрәк була ди белгечләр. Шулай да без аны өлгереп җиткәч кенә җыябыз. Булай эшләгәндә дә зыяны юк. Гөлҗимешне җыеп та аны ничек кулланырга белмисез икән, Фирая Захаровадан чәй рецептын язып алыгыз. Гөлҗимешне дүләннәр белән кушып бердән-бер эшләргә кирәк. По-другому боярышник, потому что боярышник канны сыйклата, тоже йөрәккә файда бирә. Вот, анда салсагыз әзрәк кенә битник, әзрәк кенә мелиса, әзрәк кенә укроп семенасы белән бердәнә. Вакытта зыяны булмый, файдасы гына була. Нервный системага, бавырларга, бирләргә, кан тамырларына, башларга, йокларга бик яхшы була. Үсемлекнең файдасы бик күп булса да, кулланыр алдыннан табиб белән киңәшләшергә онытмагыз. Сәламәт булыгыз. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, кунакханә сәхифәсенә рәхим итегез. Гөлҗимешнең файдасын белдек, хәзер акша файдасын төшенер өчен без финанс белгеч
Ләйсән Халиков белән әңгәмә корырга булдык. Ләйсән, сәлам, хош килдегез. Хәерле көн, Ләйсән. Гомумән, хәзерге вакытта финанс ситуация турында нәрсә әйтер идегез? Менә булган акчаны нәрсә эшләтергә кирәк? Сөйләмә, бу сәйләл ул дип әйтте ди. Дөрес әйткәндә, финанс темасы инде һәр вакытта актуаль. Аеруча инде хәзерге ситуацияларны алып китсәк тә, февральдә безнең менә шундый инде зур гына сораулар туадыр иде. Хәзерге көндә экономик ягыннан моны яшермичә әйтергә була, инде тотрыклык юк дип әйтергә була. Шуңа күрә инде һәрбер кеше үзенең акчалары белән дөрес эшләргә тиеш. Һәм инде менә бу финансларга киләбез икән, һәр вакытта да актуаль әйбер дип әйтәбез инде, финанс грамоталыгының кагыйдәләрен һәр вакытта үтәргә кирәк. Иң беренче нәрсә инде ул безнең, әгәр дә акчаларыгыз бар икән, аны барып бөтенесен туздырып бетерә кирәкми. Хәзер бит безнең күп кешенең инде паника булырга мөмкин, акчаларны кая куярга дигән сораулар туа. Ул вакытта бөтен акчаларыгызны әрәмитергә түгел, инде иң беренче рәттә үзебезнең финанс мендәрен булдырырга кирәк. Финанс мендәрен барлыкка килә, ул бит инде казыеннан барлыкка килгән мендәр генә түгел. Аны инде без һәрбер кеше үзенә ясый. Әгәр дә бу гаиләле кеше икән, әйтик, ират инде ул вакытта инде 6 айлык чыгымнар суммасын тупларга тиеш. Ул инде әлбәттә бер үзебезнең бер зарплатаңа түгел инде, ул мәсәлән 10% шигырып барырга мөмкин. Шулай әкрен-әкрен җыярга мөмкин. Сулар белән син менә шул ким дигәндә ярты елга җитәрлек маяга сума тупларга тиеш, шулай була? Әйе, булырга тиеш. Һәм инде аны әле бер генә валюта түгел, үзебезнең генә валютаны түгел, төрле валюталарга бүләргә була. Бу инде шулай без кайдабыз шул диверсификацияга. Әйтик, мәсәлән, безнең сумнар булырга мөмкин, доллар яисә евро. Әле доллар турында шулай әйтеп китермен әле. Чөнки бик күп сораулар менә бу долларны ничәтергә, евроларгамы, рубльдә сакларгамы. Һәм инде шуны әйтергә кирәк, бу булган бөтен финанс мендәрен бөтенесен банкларда сакларга кирәк түгел. Аның инде күп өлеше шулай үзегездә булса әйбәтрәк. Чөнки әйткәнчә инде безнең тотрыклык юк дип әйтергә кирәк инде. Һәм инде әгәр дә сезгә нәкъ бүген үк акча кирәк икән, барып алырга әйтик, кибеткә яисә инде безнең дороханадан мәсәлән әйбер кирәк булырга мөмкин, яисә сезнең туганнарыгыз авырып китергән мөмкин. Бу финанс мендәре нәрсә өчен соң ул? Ул бит сиңа яңа машиналарга, яңа телефонларга куелган акча түгел. Ул безнең әгәр дә нәрсә дә булса була кала икән, авыр хәл, шул вакытта сезне коткара торган акчалар. Яисә эш югалтырга мөмкинсез. Шуның өчен туплана. Алласы калсын. Шуңа күрә инде бу акчалар сезнең һәр вакытта бара тиеш. Инде акчаларны ничәтергә дигәндә, әгәр дә артык акчагыз бар икән, аны инде уйларга була, яисә нидә булса инвестициялар кертергә. Хәзер инде күп кеше күчемсез милеккә инде шулай ук тартыла. Ләкин шулай ук сорау белән аны чыгара кирәк. Ул кирәкме аңа, юкмы? Яисә ул бар. Менә шул инвестиция дидегез, шундый бәйләнеп сорау бирәсез килә. Кайда инвестиция кертергә мөмкин? Чөнки менә соңгы арада гына безнең берничә бик мәшһүр пирамидалар дөнья күләмендә шаккаттырдылар. Нишләп тораларның Казаны, нәкъ вулканы дип әйтергә кирәк. Янартауы Татарстанда шәшәк атты һәм шартлады. Менә бу очракта үзеңне алдан ничек әзерләргә, нинди документларга, нинди нокта өтерләргә, өндәүләргә, тыныш билгеләренә, җөмләләргә игътибар итәргә кирәк? Монда нәкъ менә шунда инвестицияләргез дигән киңәш дөрес булмый. Чөнки менә һәрбер кешенең бит индивидуаль ситуация дип әйтик. Кемнеңдер бакчасы дип әйтик инде, анда ким булырга мөмкин, яисә аның яисә кемдер күп мәсәлән җыелган акчасы. Һәм менә шул мәсәлән шул компанияга барыгыз дип әйтәсең икән, ул пирамида булып чыгарга мөмкин. Аннары кем гаепле була? Сез акчагызны югалтасыз икән, шул сезнең өчен берәү дә җавап була алмый. Шуңа күрә гомумән, әгәр дә андый киңәш биреп сезне өндиләр икән, менә шунда бар, яисә туганнар, дуслар аеруча өнди икән, ул вакытта киресенчә аны 100 тапкыр уйларга кирәк. Һәм инде менә бу инвестиция дигәндә хәзерге вакытта аеруча игътибар булырга кирәк. Һәм инде белгечләргә мөрәҗәгать итсәгез, күпкә ышанычлырак. Менә күчемсез миллеккә инвестицияләү әйбәтме ул хәзерге вакытта? Хәзерге вакытта шулай ук инде икеле. Монда инде һәр кеше үз ситуациясыннан чыгып эшли дип әйтик инде. Менә шул күчемсез милеккә дигәнгә Ләйсәнгә дә өстәп сорауны куертасы килә. Чөнки менә күпме генә кешеләр белән аралашма, белмим, энем фатирның бер кашанда бәясенең төшкәненә юк әле дип кенә җавап бирәләр.
шулай инде нинди күчмесезмелек аласыз? Сез инде без әйтәбез инде яңа өйдәме, анда новостройкамы дип әйтәбез инде, яисә вторичный дип сөйләшәбез бит инде. Вторичныйлар хәзерге вакытта әзрәк очсызрак булырга мөмкин. Ләкин ага таба ничек ситуацияның борылышын әле әйтеп булмый. Күп кенә кешеләр, мәсәлән, чит илгә инде чыгып киттеләр, шулай бит. Алар кире кайтамы, юкмы? Шулай белгесез, алар саталармы, юкмы, үз фатирларын шулай ук әйтеп булмый. Әгәр дә әйтәбез икән, инде без инде новостройка турында сөйләшәбез икән. Хәзерге вакытта ол куйсагыз, бәлки алга таба артырга да мөмкин. Ләкин бу шук бит инфляция бар безнең. Без бит ал кую белән түгел, сез ул акчагызны кертегез, аның бар менә тотырга, сезнең бит бу амортизация дип әйтәбез инде, инфляция бар. Сез әле аны ипотекага аласызмы, яисә үзегезнең булган акчагызга аласызмы? Кайбер кеше инвестиция дип менә бу ипотекага да керә. Бу сезнең ипотеканы 20 ел буе түләп, ул процентларыгыз белән сезнең инвестицияны артып китәме, юкмы? Шул билгесез. Һәм монда шул индивидуаль карарга кирәк. Ләкин сатып алырга ясагыз, ашыкмас идем хәзерге көндә. Чөнки менә бу вторичный рынок дип әйтәбез инде, шулай алга таба төшеп китәргә мөмкин. Ләкин алга таба ситуация барга мөмкин, әгәр дә индексация безнең ставка күтәрелә икән, шулай ук менә ипотекаларга да, кредитларга да ставкалар югары була, менә анысы да бар. Шуңа күрә, әгәр дә бик сезнең янмый икән ул сорау, әлеге көндә бераз гына көтеп торыр идем. Чөнки сез әгәр дә ул акчагызны беренче ел эчендә кайтара алмасагыз, сезгә ул бик каты тәэсир итәчәкме, яисә бу сезнең запас акчаларыгызмы? Менә күп кеше бит мәсәлән соңгы акчасын кертә, инвестиция дип. Хәзерге көндә инвестиция дип 1-2 елда алыр өчен мин фатирга кертмәс идем. Бу әгәр дә узун юл, долгосрок дип әйтәбез инде, шу узун горизонтка караган очракта гына сезгә файдалы булырга мөмкин. Күпме мөмкиннәр теге долларга гына әйләнеп кайтыйк әле гына. Мин дә шуны сорамакчыйм. Инде тамашачыларыбызга тагын бер кат әйтеп карый, әйтик әле, ул долларны ничәтергә алыргамы, сатыргамы? Һәм аны алгач та без кая кулланабыз? Чикләр ябык, читләргә чыгып булмый. Үзебездә аның кулланышы юк. Гомумән әле долларга сау бул дип әйтергә ашыкмагыз дисез. Менә хәзер күп кешеләр, менә безнең телевидениедә әйтәр бит инде рубльдә гына калабыз, долларлардан без нитәбез, баш тартабыз дип әйтәбез бит инде, шулай дип сөйләр. Һәм дә кеше паника бирелеп, бүтән булган долларларын банкка барып сата башлыйлар. Минемчә, бу зур ялгышлык, чөнки әгәр дә без бер генә валюта утырабыз икән, бу шулай ышанычсыз, чөнки бу вакытта безнең диверсификация принципы югала дип әйтсәк тә дөрес булыр, чөнки доллар, рубль белән долларны чагыштырганда безнең доллар көчлерәк күпкә. Бу чөнки инде бу глобаль система дип карасак та бу долларны, бу безнең бөтен дөнья күләм куллана торган валюта. Һәм инде без беләбез бит безнең резерв бар бит инде. Һәрбер илнең һәм шу резервта аның күпчелек өлеше һәм нәкъ менә шул доллардан тора. Бу әле безнең илдә генә түгел, гомумән бөтен илләрдә дисәк тә бу. Һәм шуңа күрә доллардан мәлбин бер 15-20 ел үтмичә минимум ким дигәндә инде әле чыгып китәргә тиеш түгел. Шуңа күрә инде булган акчаларыгызны валюта сакларга һәм сакларга мин дә тәкъдим итәм банкта түгел. Нәкъ үзебездә, чөнки санкцияларда безнең барада бит инде беләбез, бик күп булды. Шуңа күрә үзегездә именно менә шундый кәгазь формасында дип әйтик инде, кулыгызда сакларга тәкъдим итәм. Күпме мөмкинчелек, аны белүе тиз генә мөмкин түгел. Вакыт барысында күрсәтер. Шулай бит, тик бер нәрсәне түгел ачыкладык. Акча мәсьәләсендә халык мәкаленчә 7 кат үлчәп түгел, 100 кат үлчәп бер тапкырына тотарга яки кертергә кирәк икән. Шулаймы, Ләйсән? Нәкъ шулай. Һәм инде финанс грамоталыгын һаман да ул гомер буе актуаль тема, аның белән кызыксынырга кирәк, аны үтәргә кирәк. Ул безнең мәктәпләрдә хәзер бирелә башлады инде, ләкин аны зур кешеләр дә белмәскә мөмкин. Шуңа күрә карагыз, укыгыз, кызыксыныгыз, чөнки бу һәр вакытта безгә ярдәм итәчәк. Бик зур рәхмәт, Ләйсән. Ким дигәндә манзара тапшыруын карагыз. Ләйсән, рәхмәт, уңышлар сиңа. Рәхмәт. Мондай җитди темалардан соң урамга чыгып, кызның матурлыгы белән сыкланасы килеп китте. Башны бераз җилләтеп керик, тик артык җилләнеп китмәсен.
Мөгаллим ул гомер буе укый, өйрәнә, үзенең һәм укучыларның уңышларына шын күңелдән сөенә белүче, көчле, ихтыярлы, сабыр кеше. Киләсе видеоязманың геройы нәкъ менә шундый. Мәгарифне үстерү институтының татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдире, филология фәннәре кандидаты, доцент, Татарстан Республикасының ат казанган укытучысы, Кайым Насыри исемендәге премия лауреаты, Россия Федерациясы югары уку йортларының ат казанган хезмәткәре Рәсимә Рауил кызы Шәмсетдинова. Мин аның лекцияларын тыңлаган бәхетле укучыларның берсе. Без аның дәресендә аны тында алмый матурлыгына, татар телен җырлап, камил итеп сөйли белүенә мөкибән китеп тыңлап утыра идек. Һәм безгә биргән белемнәре өчен Рәсимә Равиловнага чиксез рәхмәтлебез. Әдип вә галимнәре булмаган кавем бәхетсез дип яза Ризайтдин Фәхретдин. Шөкер, безнең милләт галимнәргә фән эшлекләренә бик бай. Әнә шундыйлардан филология фәннәре кандидаты, ат казанган укытучы Рәсимә Рауил кызы Шәмсетдинова. Бөтен авыл баласында булганча, күпчелегендә булганча банальдыр инде ул. Шәһәргә укырга, кирергә килү теләге зур иде. Профессия турында хыяллану, профессияны күз алу дигән әйберләр яшүсмер чактан башлана бит инде. Мин һич кенә дә үземне укытучы профессиясына кирип китерим дигән уем булмады. Дөрес, әти укытучы, дәвәти укытучы булган. Ләкин мине менә шул бала чактан күк тартты үзенә, һәм минем бик нык керәсем килде ошучылар әзерли торган мәктәпкә. Шул хыялны тормышка ашыру өчен мин 8нче классны бетергәч укырга кергә барып та карадым. Ләкин сәламәтлек буенча үткәрелгән шушы сынауларны мин үтә алмадым һәм кайтып киттем. Шуннан минем бу хыялым үтте һәм яңадан бит инде оларак яшькә теге олайган укучы буларак мәктәпнең ола баскычына күчкән кеше буларак теләгем бик зур иде табиб булырга. Безнең авылда Асия апа исемле фельдшер эшләде. Ул шул дәрәҗәдә үзенең эшенә гашык булган кеше иде. Аның өчен авыруга ярдәм итүдә көн дә юк, төн дә юк, үзенең авыру халәте дә юк, бер нәрсә дә юк. Ул фақат белә иде, ул иң беренче чиратта менә шушы авыруга ярдәмгә килергә тиешле кеше дип. Ул еш безнең идә була иде, күрәсең, күзәтеп торганмындыр инде һәм теләгем бик зур иде. Ләкин авыл мәктәбенең үзенчәлекләре бар бит инде. Без тулы курс химия белән биология курсын үтеп бетә алмадык. Укытучылык курс бирергә тиеш буласыз, билгеле тулы курсны бирү авыл мәктәбеннән соң химия биологияны мин инде хәтта тырышып та карамадым. Шуннан авылга кайттым, бик кәефем кырылып, һәм минем татар теле әдәбияты укытучым мине бик ярата иде. Без бик теге тыгыз шундый гаиләләрдә тыгыз элемтәдә яши идек. Һәм Дания апа миңа әйтә, сине минди мәктәптә күзәтеп йөрим, син фақат татар теле укытучысы булырга тиешсең диде. Язмышына ни язганны берәү дә белми. Шулай итеп, Рәсимә Рауил кызы Казан университетының татар филологиясе бүлегенә укырга керә. Әлбәттә, янып торган чор. Укучылар күп, түгәрәкләргә йөрү, чын студентлар тормышы аны үзенә бетереп ала. Нинди эшкә тотынса да югалып калмый. Әле парашюттан сикерү кебек хыялын да тормышка ашырган. Татар бүлегенең шаулап торган чагы. Һәр укучыга, һәр студентка аерым бер мөнәсәбәт. Әллүки җәмгыяте шаулап эшли, газеталар чыгарыла, хор эшли, бию түгәрәге эшли, драм түгәрәк эшли. Драм түгәрәктә шундый танылган актерлар кул астында спектакльләр куйдык. Дилүс абый Ильясов, Шахсанам Әсфәндиярова, Айрат абый Хафизов һәм башкалар. Менә булар бөтенесе минем тормышымда гаять зур роль башкарган кешеләр һәм зур урын алган кешеләр. Һәм минем мөгаен бүгенге көн тормышыма килүем бик күп ялгышлар ясамыйча килүем менә шушы минем тирә-ягымдагы өлкән буын алпат укытучыларымның эшедер. Һәм билгеле инде бик зур җаваплылык булды өстемдә. Шушы мин университетта укыган татар теле әдәбияты бүлегенә әниемнең сеңлесе Ленинград университетын тәмамлап гарәп теле укытырга кайтты Лена Калимуловна. Һәм аның шунда укытуы миңа һәр даим үземә контрольдә тотырга
апаға сөз ишетелмәсен һәм мөмкин булган дәрәҗәдә шул апама һәм гаиләмә лайык булып укырга этәргеч булгандыр. Мәктәп ишеген ачып керү, журналны өстәлгә кую, такта янына басу – бу элементлар укытучы тормышында мөһим ди Рәсимә ханым. Укытучы буласы килгән кеше мин бәрбер педучилище баскычын үтәргә тиеш. Менә мин турыдан-туры педучилище баскычын үзем укуда үтмәсәм дә, ләкин анда укыту процессы миңа бик зур әйбер бирде. Һәм әйтергә кирәк, мин классик педучилище, әнә шул зур Кызыл урамда классик педучилище коллективы белән эшли башладым башта. Өлкән яшьтәге завучлар, директорлар, аларның үзләренең теге педагогикага, укытуга, фәнгә мөнәсәбәтләре бар иде һәм алар миңа бик зур тәрбия бирделәр, бик нык тәрбия бирделәр. Дәүләт хезмәткәрләре әзерләү институты бар иде, анда укыттым мин озак еллар. Аннан да алда югары партия мәктәбендә укыттым. Һәм шунда укыткан вакытта Наилә Хәбиррахман Шарипов белән бергә без дәрес конспектларын алып барабыз бит инде. Һәм Ринат Харис безнең дәрескә килеп дәресләрне карады да әйтә: "Кызлар, сезнең бу материалларыгыз җыелып киләме? Җыелып килә. Сез әйдәгез әле китап итеп чыгарыгыз" ди. Һәм менә без беренче мәртәбә татар телен чит аудиторияга өйрәтү буенча шушы китапны чыгардык. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, елның 291 көненә аяк бастык. Ел бетергә 74 көн калып бара. Вакыт тиз уза, шуңа күрә һәрбер мизгелнең кадерен белик. Без татарларда ел 2-гә генә бүленгән инде ул. Сабантуй һәм Яңа ел. Саулармысыз? Бүген 18 октябрь көнне актер ТССРның халык артисты Әнвәр Габдрахман улы Губайдуллинның тууына 100 ел. Шулай ук драматург Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Камал театрында бик күп еллар әдәби бүлек мөдире булып эшләгән Юныс Габдулла улы Сафиуллинга бүген 75 яшь. Тапшыруыбызның икенчелешенә рәхим итегез. Аның тамырлары, җимешләре һәм хәтта чәчәкләре дә дәвалау үзлегенә ия. Сүз гөлҗимеш турында бүген аның файдалы үзәкләрен искә төшерәбез. Файдалы киңәш сәхифәсендә сүз гөлҗимеш турында булыр. Грина Харасова сезне чәйгә чакыра. Казак дөнья сәхифәсендә конфет һәм көнчыгыш тәм-томнары көнен билгеләп үтәрбез. Сыры яңгырлы көннәр башланса да, кызлар якты төсләр һәм оригиналь әйберләрдән торган образлар тудырга сәләтле. Кыз диеп хәзер берсенең дә моңсуланып утырасы да, караңгы төстәге киемнәр киясе дә килми. Шулай, хатын-кызның күзе һәр вакыт итәктә инде ул. Безгә рәхәт ичмәсәм, көз димибез, кыш дип тормыйбыз, үзебезнең яраткан күлмәк белән бер шалбарыбызны киябез дә, әллүр вәссәлам. Ә сез сезон сайын гардероб яңартасыз, стиль алмаштырасыз. Без шундый шуңа күрәбез хатын-кызлар. Матур булырга тиешбез. Бүген дә шулай эшлибез. Белгеч белән бергәләп, кызга кием сайларга өйрәнәбез. Бүген модада катгый кысалар юк. Беренче урында индивидуальлек һәм уңайлылык. Димәк, сайлау мөмкинлеге зур. Образ төзү өчен без теләсә нинди стильләрне берләштерә алабыз. Сочетание стилей – это очень большой запрос среди... Стильләрне берләштерү бүгенге заман таләбе. Кешеләрнең классика, спорт, комфорт һәм башка стильләрне катнаштырасы һәм шул вакытта гармониядә буласы килә. Экспериментлардан, стильләр, фактураларны берләштерүдән курыкмагыз. Мин сезгә берничә образ тәкъдим итәм. Вот, к
примеру, да, образ очень нежного оттенка платья. Нәфис тукымадан күлмәкне айырым гына да һәм менә шундый җылы, йомшак свитерлар белән дә кияргә мөмкин. Классик водолазкта туры киләчәк. Образны кыю аксессуарлар белән тулыландырырга мөмкин. Иң мөһиме төсләрне дөрес туры китерү. Эшегездә дресс-код юк икән, ак база күлмәкне клеш джинс шалбар белән кияргә мөмкин. Образны күп кайтарга курыкмагыз. Күлмәк өстеннән оверсайз жилет кияргә була. Шулай ук ачык төсләр дә модада. Яшел, фуксия, зәңгәр төстәге свитерлар актуаль. Аларны киң балаклы шалбар белән кияргә мөмкин. Свои позиции не теряют, очень нежные. Тыныч төсләр дә актуальлыгын югалтмый. Графит, карамель, сөт төсләрен кулланып бик матур образлар ясарга мөмкин. Мәсәлән, әлеге кичке күлмәкне кышын эко-тон белән кияргә мөмкин. Ул спорт, трикотаж костюмнары белән дә, кичке классик образлар белән дә бик зауыклы күренә. Татарстанның Нурлат районында Татар театрына негіз салушы Ғабдулла Кариевқа һәйкәл ачылды. Скульпторы Россия һәм Татарстанның рәссамнар берлекләре әгъзасы Александр Дресвенников Кариевны эскәмиядә утырган рәвештә сурәтләгән. Ғабдулла Кариевны үзе исән чакта ук Татар театрының атасы дип атаганнар. Ул сәйяр иҗат төркеме җитәкчесе була. Шуңа күрә дә скульптор аны һәйкәлен эскәмиядә утырып тора торган итеп ясаган. Тәҗрибәсе булган һәм тирә-юньдәге чын барлыкны күзәтеп утыручы, бәяләүче шәхес итеп сурәтләгән ул аны. Өстәвенә Ғабдулла Кариев, ягъни аның Карый кушымчасы үз фамилиясе булмаса да, беләсезме каян барлыкка килә? Ул Коръәнне яттан сөйли белә торган кеше булган. Шуңа күрә Карый. Бу безнең республикага калгышлы мәгълүмат иде. Дөнья яңалыклары белән безне һәр вакыттагыча хезмәттәшебез Апас кызы Алия Сәлимҗанова таныштырыр. Хоккайдо утравындагы бие бистәсенә Япониянең төрле төбәкләреннән туристлар агыла. Алар Хакатидака тау сырты итәгендә урнашкан Сикисай но Ока бакчасына килә. Чәчәккә күмелгән иксез-чиксез бакча япон теленнән 4 ел фаслы калгылыгы дип тәрҗемә ителә. Монда бик матур чәчәкләрнең төрлелегеннән күзләр камаша ди турист кыз Кавамура. Бакчада үсүче мәк, ала миләүшә, көнбагыш, тырнакгөл, дәлия, люпин, лаванданың күп төрләре буй-буйга сузылган чәчәк киләмен хәтерләтә. Компанияның менеджеры Ватанабе әйтүенчә, яздан көзгә чаклы үсеш чорында биредә 300 000 дәнә чәчәк ата. Күп еллык үсемлекләрдән кала башка чәчәкләрне без хасиятләп кул белән утыртып чыгабыз. Эшне 10 хезмәткәр башкара. Яңгырлы көндә үсемлекләрне утау кыенлаша, кай вакыт чүп үләннәре белән дә, яңгыр белән дә көрәшергә туры килә. Октябрь аенда сезон тәмамлана, ләкин бакчага кышында кар капламнары астында калган матур манзараны карап сыкланырга килергә мөмкин. Кутаиси шәһәрендә яшәүче Тамаз Газалишвили иясез хайваннарны ашатып популярлык казана. Ул урам җыештыручы булып эшли. Күгәрчен белән этләр эш вакытында аның яныннан китми диярлек. Хайваннарны Тамаз кичкенәдән ярата. Иясез песи ир-атның гомерен саклап калганнан соң мәхлукларга карата хөрмәте тагында арта. Ишек алдында гадәттә җирән песи белән уйный идем. Авырып киткәч ашыгыч ярдәм чакырдым. Алар килешкә ишекне ачып куйдым. Песи 4нче катка менеп, ачык ишектән кергән, култык астына кереп ятты. Мич кебек җылытты, авырту басылды, песи чыгып китте. Миңа ярдәм иткән, ләкин үзе шуннан соң үлгән бичаракай.
Тамаз әйтүенчә, хайваннар аның көндез һәм кичен эшне кайчан башланганын белеп янына килеп җитәләр. Дуслык көннән-көн ныгый гына. Ничек баллашап тазарбаска икән? Һәр бәйрәм өстәленең төп бизәге гадәттә баллы ризык, ягъни десерт була. Аны һәр вакыт көтеп алабыз, аннары аның тәмле сыйфатлары һәм бизәлеше турында фикер алышырга яратабыз. Ни өчен дисезме? Чөнки татлы десерт шын шатлык һәм яхшы кәеф чыганагы. Бик каты итеп тамак ачкан чакта энергияны тулыландыруның иң яхшы чарасы баллы ризык ашау. Ләкин тәмле дип аның белән артык шаярга ярамый. Яхшы кәеф чыганага булсалар да, алар организм өчен шактый гына зарарлы булырга мөмкиннәр. Һәр нәрсәнең шамасын белергә кирәк шул. Тәмле теманы Гөлинә Харрасова дәвам итә. Без авыз суларын агызып тыңлап утырырбыз. Гөлинә, рәхим ит. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүгенге көн матур бәйрәмнәргә бай. Әйтик, бөтен дөнья хатын-кыз бәхете, конфет һәм көн чыгыш тәм-томнар көннәре билгеләп үтелә икән. Шул уңайдан сезне чәйгә чакырырга, чит телләрнең тәм-томнары белән сыйларга булды. Беренчесе Кытай конфеты булыр. Аның атамасы Long Hu Su дип яңгырый. Тәрҗемә иткәндә аждаһа сакалы дигәнне аңлата. Бу тәм-том тәме формасы составы белән безнең талкыш кәләвәне төрекләрнең пишманиен хәтерләтә. Кайвакыт аждаһа сакалы ішіне вақлап тұралған чикләвікті істеләлі. Bir 20 ел элек барыбызда Бразилия сериалларын яратып карый идек. Берсе аша без гаҗәеп матур гарәп иле Марокконың тормышы белән таныштык. Класс сериалының төп геройлары бәйрәм вакытында кунакларына бөтнек салынган хуш исле чәй һәм кабалгазал, ягъни гәзәл мөгызен тәкъдим итә иде. Чыннан да гәзәл мөгезе дип аталучы бу десерт Марокконың визит карточкасы. Аны бәйрәм табынында сарык ите һәм кускус белән янәшәдә күрерсең. Десерт кетердәп торучы печеньены хәтерләтә. Аның камыры өчен йомырка, он, май, шикәр кымы, әфлисун согы һәм дарчин кулланыла. Әмнә эшлегенә тиелгән бәдәм агачы чикләүгә шикәр һәм бераз су салына.
Хәзер Hindistanның тәмле ризыгы джалебини авыз итеп карыйк. Аны атамасы ук шундый татлы, кайберәүләр үзләренең сөйгән ярларына да яратып джалеби дип дәшә. Сез бу ризыкны кабып карасагыз, бу бит безнең кыш теленә охшаган диярсез. Тик джалеби өчен камыр сыграк ясала. Аңа төсле тәмләткечләр өстәлә. Hindistan кыш телен Азиядә популяр булган хит уңмаенда кыздыралар. Джалебига форманы май өстендә кертәләр. Десерт файдалы да булсын дисәгез, Шри-Ланка конфетләре талы гулин авыз итеп була. Формасы буенча ул диаметры 3 см-дан зур булмаган тупны хәтерләтә. Составына килгәндә, аны әзерләү өчен бал я карамель әзерлиләр, яңа кыздырылган көнҗитырлыклары һәм кокос йомычкалары өстиләр. Хәзер сыйыкчаны кичкенә тупчыклар формасына кертеп, суытырга гына кала. Десертыбыз әзер. Карамель җепселле аждаһа сакалы, шикләүкле гәзәл мөгезе, кытырдап торучы джалеби, авызда өрүче талы гуле. Дөньяда нинди генә тәмтемнәр юк. Алар белән танышуыбызны алдагы чыгарылышларда дәвам иттербез. Бүгенге мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Гөлинә, рәхмәт. Ясын син генә түгел, без дә ашап алыйк әле. Әйе, ашау дигәндә мин күптән түгел генә, бу көннәрдә генә грузиннарда кунакта булып кайттым. Аларның кухнялары алмас, алар иң тәмле ризыкларын менә авызда хәзердә тәме тора. Бик тәмле хачапури ашап кайттык әле без. Аны яңгырашы гына да ни тора? Хачапури. Эшләгәндә генә алмас яхшы шул. Менә андый кунакка бара башласалар, үзләре генә чыгалар да китәләр безнең кызлар. Исләренә дә төшермиләр. Ашавын ашагансың син, әйбит. Менә шулай, әле ашаугына түгел, кайткач тәмләп сөйлиләр дә бит шуны. Авыз суларын агызып тик кызыгып утыр шунда. Алмас, мин ашап кына кайтмадым, аны пешерергә дә өйрәндем. Шуңа күрә сиңа берәр көнне пешереп алып килермен. Илнәрен пешерергә рөхсәт итсә, алып килерсең дип әйтте ди. Хәзергә камар җабы. Без дә хачапури пешерергә өйрәник. Грузин халкы ашсы әзерләгәндә төрледән-төрле итләргә һәм тәмләткечләргә өстенлек бирә. Бүген без сезнең белән грузин халкы гына түгел, башка милләт вәкилләре дә яратып ашый торган хачапури пешерергә өйрәнербез. Грузин кухнясын халыкара дип әйтергә дә була. Аларның шашлык, харчоларын күп кенә ресторан, кафеларда әзерлиләр. Әмма тавык яки күркә шулпасыннан, йомырка, аш сиркәсе, он салып пешерелгән чихиртманны, суган белән кыздырылган тавык итеннән булган чихохбилина, сырлы пәрәмәч хачапурина грузин кухнясының визит карточкасы дип йөртәләр.
петрушка, укроп, битник, рейхан, яшел суган һәм башка шундый үләннәрне ел әйләнәсе кулланалар. Впервые лепешки с сыром стали печь в средние века на северо-западе Грузии. Грузин халкы табын әзерләгәндә өстенлекне иткә бирә. Шулай гына сырдан башка да күз алдына китереп булмый. Башка халыклар кебек аны кабымлык буларак түгел, кайнар ашлар әзерләгәндә файдаланалар. Хачапури әзерләр өчен без башта камыр куябыз. Җылы сөткә башта су салабыз. Чүпрә белән шикәр кымын суга салып бераз күпертеп алганнан соң, аны да камырга салабыз. Әлеге катнашманы 15 минутка җылы җиргә куябыз. Соңрак тагын ун өстәп 1-20 минутка алып куябыз. Адыгейский сыр, мы его натерли через терку. Камырыбыз кабарган арада эшлек әзерлибез. Аның өчен безгә адыгей сыры белән сулугуня сыры кирәк булачак. Адыгей сырына бераз каймак салабыз. Камырыбыз әзер, аны эч кишәккә бүләбез һәм җәябез. Теперь мы берем краешки и в 3 раза заворачиваем их. 1, 2, 3. Әзер булган эшлекне салабыз. Сейчас отправляем в духовку до готовности. Немножко покроется корочкой, минут, наверное, на 15. Хачапурины йөзе килгәннән соң, аны алып, аңа йомырка сытабыз. Мичкә тыгабыз. Мичтә ул 5 минуттан да артык тормаска тиеш. Йомырка тулысынча пешергә тиеш түгел. Ашар алдыннан сыр белән йомырка болгатыла, һәм кайнар сыр белән ул пешеп тә бетә. Гмертма шегаргос. Хачапурины пешергәндә грузин халкы бары тик яхшы әйберләр турында гына уйларга тиеш. Һәм сыйлысы кешегә бәхет, шатлык теләсә, хачапури тагын да уңышлы килеп чыга. Салкын яңгырлы көз безне тынычландырырга теләгәндәй мул уңыш бүләк итә. Көз көне җыела торган җимешләрнең берсе гөлҗимеш, ул иммунитетны ныгыта. Салкын тигәндә бик яхшы булыша икән. Гөлҗимеш С витаминына бик бай, хәтта әфелсунга караганда да анарда С витамины бик күп. Анардан төрле төнәтмәләр ясап эчәргә була, һәм дә инде булай да гөлҗимешне чәйнәп йөрсәң бик файдалы. Башка файдалы үзлекләре киләсе видеоязмада аны хезмәттәшебез Лилия җиткерер. Табигать аны файдалы матдәләр белән юмарт бүләкләгән. Шуңа күрә элек-электән аны бик күп авырлардан дәвалау өчен кулланганнар. Аның тамырлары, җимешләре һәм хәтта чәчәкләре дә дәвалау үзлегенә ия. Сүз гөлҗимеш турында бүген аның файдалы үзлекләрен искә төшерәбез. Белгечләр фикеренчә, гөлҗимештә С витамины кара карлыган, әфлисун һәм лимонга караганда да күбрәк. Шулай ук ул А, В2, К витаминнарына һәм минераль тозларга да бай. Моннан тыш гөлҗимеш аз канлылыктан, атеросклероз, югары кан басымыннан, аш казаны һәм хатын-кыз авыруларыннан файдалы. Әмма һәр үсемлекнең файдасы белән зыяны да булырга мөмкин. Гөлҗимеш тә искәрмә түгел. Зыяны бар. Поэтому кемнең тромбофлебит, тромбозлар бар, аны вообще чиргә ярамый. И кемнең давлениесе бик каты түбән, или кемнең давлениесе уйный. Поэтому үзеңне айрым не рекомендуется чиргә. Гөлҗимешнең яфракларын да кулланырга мөмкин. Аннан ясалган чәйләр ашказан авыртуларын баса, салкын тигәндә, температура булганда, буыннар сызлаганда кулланыла. Шулай да гөлҗимешнең иң зыянсыз өлеше тамыры. Гөлҗимешнең тамыры канны куйылатмый, гөлҗимеш шикелле. Поэтому тромбофлебитларда чиргә ярый. Бик яхшы бирәбез кемнең буыннары авырта. И кемнең ташлары бар бирләрдә, бавырларда. Ул тәкрингенә җибетергә может ташларны и курган может мочевой кислоту, шуларны да курган может быть.
Гүлҗимешне яфраклары яшел булганда ук җыя башларга мөмкин. Бу вакытта аның витаминнары күбрәк була ди белгечләр. Шулай да без аны өлгереп җиткәч кенә җыябыз. Булай эшләгәндә дә зыяны юк. Гүлҗимешне җыеп та аны ничек кулланырга белмисез икән, Фирая Захаровадан чәй рецептын язып алыгыз. Гүлҗимешне дүләннәр белән кушып бердән-бер эшләргә кирәк. По-другому боярышник. Потому что боярышник каны сыйклата, тоже йөрәккә файда бирә. Вот, анда салсагыз әзрәк кенә битник, әзрәк кенә мелиса, әзрәк кенә укроп семенасы белән бердәнә. Вакытта зыяны булмый, файдасы гына була. Нервный системага, бауырларга, пиерләргә, кан тамырларына, башларга, йокларга бик яхшы була. Үсемлекнең файдасы бик күп булса да, кулланыр алдыннан табиб белән киңәшләшергә онытмагыз. Сәламәт булыгыз. 26 октябрь көнне Сәйдәш мәдәният үзәгендә яңа хитлар дип аталган бик матур концерт булачак. Һәм әлеге концерт турында тулырак сөйләшер өчен студиябызга кунак чакырдык. Татарстанның атказанган артисты Гөлдәния Хәйруллина яңа хитлар концертына нинди күчтәнәш әзерләде икән? Үзеннән сорыйк. Гөлдәния ханым, саумысыз? Хош килдегез. Хәерле иртәләр. Күз тимәсен, һәр вакытта шулай гел балкып тора, күз тимәсен. Сирен әйтәл Гөлдәния ханым. Минме? Менә шул, һәр вакыт балкып торың. Нәрсә генә булмасын, нинди генә очраклар булмасын, сез һәр вакыт эштән инде нәрсә булган без әйтә алмыйбыз, ансы дөрес. Тик менә сез тыштан һәр вакыт балкып торасыз. Ну, мондай егетләр янына килгәндә инде. Күңелсез килергә ярамый. Ярар, булды. Сорауларын ләйсен син генә бир оялттылар мине. Телевидениега чакыргачтан тамашачылар карый бит безне. Без бит инде аларга позитив эмоциялар бирергә тиеш. Шуңа күрә һәр вакыт гомумән аның өчен генә дә түгел, үземне шулайрак хис итәргә тырышам. Кай вакыт теге төрле уйлар килә инде. Теге эш пышкан вакытларда була. Мин аларны куарга тырышам. Шуңа күрә үземдә инде күңеллерәк уйлар уйлап, үзем менә тормышка ничектер күңелемдә шатлык кылсын дип тырышам. Һәм инде сәхнәдән инде шул шатлыкны без тамашачыларга бирергә тырышабыз. Күзләрне ничек үткәрәсез? Менә күзләр яңа сезон ачылу вакыты, иҗат вакыты сезнең ничегрәк? Көз быел караңгырак, әлбәттә. Минем күңелемә авыррак була торган көз. Мин гомумән җәй көне дә, вакытлы көннәрне, яны күп кеше шулайдыр инде яратмый, кояш яратабыз бит. Аны шулай булса да, минем шундай хәзер үземә шулай ук керттем инде эшемә. Әгәр мин иртән уянганда, бер җиремдә авыртмышы уянам икән, димәк инде бу бик яхшы, бик бәхетле дип санарга тиеш мин үземне. Шуңа күрә яңгыр явамы, кар явамы, кояшмы, ансы бик мөһим түгел кебек. Димәк, шын мәгънәсендә шөкер булганы дип яшәргә өйрәнгәнсез. Минем бит андый җырымда бар әле, шөкер ит булганына дигән. Шуңа күрә менә шулай тырышам. Димәк, юктан гына тумаган әлеге җыр. Ә менә 26 октябрь җырлар турында сөйләшә башлаганбыз икән, тамашачыларны Болгар радиосы оештырган Сәйдәш мәдәният үзәгендә узачак яңа хитлар дип аталган концертта нинди җыр белән сөендерәчәксез? Мин теге концерттагы алып баручылар кебек сөйләшеп карарга булдым әле. Каршы алыгы сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты, һәр вакыт балкып торучы Гөлдәния Хәйруллина дип алып баралар. Яңа хиты белән. Мине сәхнәгә чыгарганда гел яшь, гел нимә әйтәм, башка төрле тема юкмы сезгә? Мине теге тамашачыларга тәкъдим итәргә. Әйе, рәхмәт әйтәсем килә Болгар радиосына. Шушы концертка чакырган өчен. Ул бит инде тамашачы белән андый зур концертта, шундый күп җырчылар белән чыгыш ясау шулай ук дәрәҗә бит инде. Соңгараларда бигрәк тә. Әйе, шуңа күрә әзерләдем мин. Яңа җыр бу. Айдар Тимербаев язган җыр, Рәшит Ихсанов шигыренә. Менә шушы Нишләптер бик серле елмаясыз әле. Шушы сез әйткән темага турыда килә инде. Әллә нишләп соңгы вакытта җырларны әйтәм гел, гомер турында, картаясы килмәү турында. Менә тагын бер җыр шундый килеп чыкты. Һаман да яшь күңелем дигән. Менә шундый Айдарның яңа җырын тәкъдим итәсем килә. Мин аның концертында җырладым инде бу җырны бер тапкыр гына әле. Менә тамашачыларга тәкъдим итәсем килә. Аларның да күңелләре яшь булсын, картаймасыннар. Менә ул иң мөһиме, күңел картаймаса,
ауырмаса, қайғы хәсрәт булмаса, кеше барыбер ул яшерәк күренә дип әйтәсем килә. Шуңа күрә менә шуны теләп, шул яңа җырны башкарам, менә ничек кабул итәрләр. Нәк җырдагы кебек инде, нык тегелгән ияр тузмый ул, картаймасаң яшьлек узмый ул дип җырлаганнар бит. Менә яңа җыр дидең дә, яңа җыр дидең Гөлдәния ханым. Нинди җыр икән һаман әйтмисең? Һаман да яшь күңелем дидем бит. Һаман да яшь. Һаман да яшь күңелем дип атам. Гөлдәния апа, ә ул хит булачакмы? Ничек уйлыйсыз? Яңа беренче тапкыр гына башкарасыз бит. Тамашачы яратырмы? Сер түгел, 3-нче дистәдән артык сәхнә тоткан артист буларак, җырчы буларак. Ансыз анамый инде. Бу мин әйтмәдем, мин әйтмәдем. Әле мин ул яшьтән яшьрәк хис итәм үземне. Субханалла. Ну, асын бит әйтеп булмый менә тамашачылар ничек кабул итәр. Аннан соң кай вакыт, ой, шәп җыр дип аласың. Ул атмый инде халыкка. Кай вакыт ялып кына җырлыйсың, кай бер җырны атып китә шуңа күрә. Тамашачылар менә күрәбез инде 26 октябрь көнне Сәйдәш мәдәният йортында менә Шабылга радиосының хитлар җырында концертында тикшерәчәксез алар. Тикшерәчәкбез инде. Димәк, сезнеңчә җыр әле тамашачыга барып җиткәнче, аның хит булачакмы юкмы икән төгәл әйтеп булмый. Булмый дип уйлыйм мин. Чөнки аны бит әле күп тапкыр ишетергә кирәк. Кайбер җырны бер ишеткәч тә теге җырлап йөри башлыйсың. Гөл башта кайный ул. Шундыйсың. Әмма тамашачыга нәрсә кирәклеген аңлап буламы хәзерге вакытта тамашачы ни кирәк? Үз халәтегезгә карап җыр сөйлисезме? Бик аңлап бетереп булмый шул. Мин үз халәтемә дип, менә миңа әлбәттә шигыры, көйе, җырлаучысы, көй язучысы, бөтенесе бергә менә шулай туры килсә, ул җыр хит булып китәргә мөмкин. Кем ничек сайлый? Әлбәттә, сүзе дә бик мөһим. Мин иң беренче эшләптер көенә карыйм, җырның. Көен, аннан соң сүзләренә. Күп кеше башта сүзенә карый, аннан көенә. Көй ошамаса, сүзе генә әйбәт дип, мин җырны шулай ук ала алмыйм. Аңлашылды, әйбәт. Менә Болгар радиосында 26 җырланачак җырның башта көе җәлеп иттеме сезне, яки сүземе? Ну, көен җибәрде бит инде. Әлбәттә, башта көен карыйм. Көй ошамаса, шигырь әйбәт дип генә җырны ала алмыйм мин. Әгәр көе ямсыз булып, көе матур булып, шигырь начар булса да бик аласы килми. Шуңа күрә әле көйнең шигырен алыштырырга була. Гөлдәния апа, сез бик озак еллар сәхнәдә, менә сәхнәдә булганда кызыклы вакыйгалар. Санама диде. Мин шуңа күрә бик күп кенә дип әйттем. Кызыклы моментлар булгандыр, кызыклы хәлләр булгандыр. Бик күп булгандыр әле. Шулар турында да уртаклашыгыз әле. Шуларның менә иң менә күңелдә уйлап калган сөйләп китәл Гөлдәния ханым. Хөрмәтле тамашачылар, әлеге сорауга җавапны ишетәсегез килсә, ТНВ телеканалының социаль челтәрләрен игътибар белән күзәтегез, карагыз. Ә без хәзер Гөлдәния ханым белән саубуллашып, Татарстан атказынган артистының инде шөкрит булганына дигән җырына тукталып, аңа сау булыгыз дип әйтербез. 26 октябрьдә күрешкәнче хәтлек. Алла бирсә. Хәерле мин көннәр сезгә. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Чакырып калабыз концертка. Рәхмәт. Шуннан да шөкрит булганына әйтүе җиңел, тик гамәлгә ашыруы кыенрак шул. Таң атуы һәм кояш баешы, алар арасында тормыш. Әлеге тормышыгыз шатлыклы мизгелләргә, күңелле очрашуларга бай булсын. Һәрбер яхшы көн артыннан тагын да яхшысы тусын. Һәр мизгелгә сөенеп яшик. Иртән шәфәк балкышына, кичтән кояш баешына, төннәрен йолдызлар яктысына. Әлеге теләкләр белән без сезнең белән сау буллашабыз. Искәртеп үтәбез, иртәгә тапшыру чыкмаячак. Тик борчылмагыз, пәнҗешәмбе без яңадан эшли башлаячакбыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Исән-имин булыгыз. Тамам менә үтте.